Хәерле көн, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Бүген безнең Дөнья студиясендә кунак бар. Кунагыбыз легендар җырчыбыз, яраткан җырчыбыз Әлфия апаның кызы Зөлфия Абзалова Нигъмәтҗанова. Хәерле көн, Зөлфия ханым. Хәерле көннәр. Менә кабаттан сезнең белән Дөнья студиясендә очрашуга мин бик шатмын. Мин дә. Кояш кебек килеп кердегез студияга. Әлфия апа үзе кереп килгән кебек. Менә сез шундый нык ошагансыз. Әйтүчләр бардыр. Бар. Кайчакта гафу итегез сүзегезне бүләм. Кайчакта үзем дә иртән менә бер-ике көн элек уяндым да көзгегә карасам, үзем куркып киттем, әнигә ошаганмын. Әни карап тора кебек. Зөлфия ханым, менә сез бик зур эш эшләдегез. Әлфия апа исемендәге җыр фестивале узды, зурлап узды, матур итеп узды, менә дәрәҗәле узды. Һәм без кулга Әлфия Абзалова дигән китап алдык. Бу менә Әлфия Абзаловның балалары, сезнең тырышлыгыгыз. Менә бу китапны оештыру, китап итеп чыгару авыр булдымы? Беләсезме, дөресен әйткәндә бик авыр булды. Безнең бит күп чаралар булды. Әнинең мәңгеләштерү программасы буенча без иң башта чыгардык альбом, диск, MP3. Әнинең җырлары 100 җыр әнинең репертуарыннан. Шунда ук булды фотографиялар, шундый матур альбом мин сезгә күрсәткән идем. Ул җыр минем машинамда, ул диск, мин аны тыңлап йөрим. Аллага шөкер, бик яхшы, мин шатмын. Һәм менә аннары безнең булды беренче халыкара фестиваль. Әлфия Абзаловага багышланган фестиваль. Анда инде бик күп кенә чит илдән кешеләр килделәр, катнашучылар. Бик матур узды инде, Аллага шөкер. Һәм менә өченче чара шушы китап. Менә китап белән бер елга якын эшләдек. Бик авыр булды. Авырлыгы беләсезме нәрсәдә торды? Кешеләр белән без аны традиционно эшләмәдек. Менә мин җырдым әнинең белән бергә эшләүчеләр белән, язучылар белән күрештем, җырчылар белән күрештем. Алар кемдер язып бирде, кемдер телдән сөйләде, аудио запислар эшләдек. Аудио сөйләшкәндә бит җиңелрәк. Әлбәттә, язганга караганда. Менә язганда уйлыйсың, моны языйммы, юкмы? Булай сөйләшкәндә кызыграк дип уйлыйм. Шуңа теге журналистский расследование шикелле шундый. Кызыграк булсын дип инде. Неординарный. Әни бит ул неординарный кеше иде. Шуңа күрә без дә тырыштык инде аның чагылдырырга, әлбәттә. Шунсыз булмый бит инде. Анда Әлфия апа үзе булырга тиеш ул китапта. Үзе булырга тиеш. Беләсезме, менә кыен да булмады. Менә һәр статьяны һәр кеше белән сөйләшкәндә күземә килә иде әни, менә кешенең сөйләгән сүзләре менә кино шикелле башта, беләсезме? Шулайдыр инде. Шул хәтлек яңадан переживать итеп, һәр кеше белән җылашып та, сөйләшеп тә, көлешеп тә алдык дигәндәй, шундый зур кызык процесс булды ул, беләсезме? Минем өчен беренче мәртәбә. Сез бит әни белән гомер буе әни белән. Әнине яңадан ачкан шикелле булмадымы? Булды. Нишләп булды? Мин әнине төрле яктан белдем. Без бит аның белән яшәдек тә, эшләдек тә дигәндәй. Мин аның концертларында алып барган чагым булды. Мин әни белән эшләдем 8 ел. Аның бригадасында, коллективында. Төрле җиргә, гастрольләргә дә җырдым. Әни белән инде. Мин аны төрле яктан беләм. Әмма ләкин беләсезме, мин белмәгән әйберләр дә бар икән. Бар икән. Менә артистлар сөйләделәр, звукорежиссерлар сөйләделәр. Әнинең нинди кеше буларак. Минем беренче сорау булды бөтен кешегә, менә сез Әлфия Абзалованы нинди яктан беләсез? Бөтенебез беләбез шәхес икәнен. Бөтенебез беләбез җырчы, төрле 17 телдә җырлаган. Кем әйтә 14, без санадык, карадык, уже беләбез 17 телдә җырлаган, чит ил телендә җырлаган әни. Ничек әйтим инде? Аны бөтен кеше белә.
Әмма ләкин менә нинди кеше буларак, нинди гади кеше ул булган, беләсезме? И гел кеше белән сөйләшкәндә алар миңа әллә нинди икенче яңадан әнине күрсәттеләр, беләсезме? Башка сыйфатлар ачыла бара, шулай була бит инде. Бик кызык булды, беләсезме? Бик кызык булды. Үзем дә әйтәм бит, җылашып та алдык, сөйләшеп тә, көлешеп тә алдык. Бөтен кеше белән бөтен дөнья ничектер әнинең тормышы яңадан минем күзем алдымда, минем гаилә, апам, biz менә укыганда бергә менә шулай итеп әнине яңа яктан ачтык. Менә беләсезме, теге артистлар белән очрашкан вакытта сөйләшәбез бит инде, аралашабыз, өлкән буын артистлар белән дә очрашабыз. Менә Әлфия апа турында һәр вакыт матур сүз генә әйтәләр. Ул кешелекле иде, ул ярдәмчел иде. Ул менә теге үз балаларына түгел, ул безнең күңелендә барыбызга да урын таба иде диләр. Урнujmakta булсын, менә Әлфия апаны бүген искә алабыз, урнujmakта булсын. Аның җырлары узак еллар халкыбызның күңелен шатландырып та, юандырып та, сөендереп тә яшәячәк Алла бездән. Амин, шулай булсын. Бик күп теге фонта, радио фонтларында җырлары күп. Менә ул 100 генә җыр, әле теге дискографиян 100 җыр, аның кирми калганы күп манда. Дөрес әйтәсез, Гөлназ. Без менә булай хәзер антология дигән хронологияларны эшлибез. Менә мин Башкириягә дә барып кайттым, анда архивларда да булдым. Әйтәсем килә, менә бөтен җиргә барып, мин тырышам җыерга ниндидер материалларны, телевидениелардан менә хәзер яздык ижауларга, кая әни Үзбәкстанда, Кыргызларда, Кыргызстанда, Казакстанда күп иттереп чыгышлар ясады бит инде. Нәрсә әйтәсем килә, менә шуны җыеп, эшкәртеп, тагын яңа, бу бит 100 генә, 100 бит әз түгел. Әз түгел бик күп. Ләкин ул 100 генә түгелдер. 100 генә түгел, анда без санап карадык. Безнең хронология буенча хәзерге көндә без таптык 500-дән артык. Анда халык җырлары да, башкорт халык җырлары, татар халык җырлары, композиторлар, хәвәскәр композиторлар әсәрләре бөтенсен карадык. Менә Әлфия апа молодец булган, ул сезнең күңелгә менә шушы орлыкны салып калдырган. Шулай бит. Кемдер мәсәлән игътибар итмәскә дә мөмкин, ләкин менә шуны барлау гына түгел, аны менә халыкка кире кабат җиткерү, ул бит зур хезмәт, зур эш. Менә шундый итеп тәрбияләгән өчен Әлфия апага рәхмәт әйтергә кирәк. Ике кызы да ялт итеп, менә шушы әниләренең хезмәтләрен барлау, туплау өчен ул, әйтәм бит, ул күңелдә булырга тиеш. Булырга тиеш дип ышанам. Рәхмәт сезгә шундый җылы сүзләр әйткәнегез өчен. Мин рәхмәтемне бөтен кешегә белдерәсем килә. Бу бит китап, монда бер автор
әни. Әлбәттә. Беренче өлеше бу китапта, мин инде күптән әйткән идем, әнинең бар иде китабы, Гөлшат апаның редакция буенча, әни аңа сөйләп барды. Әйе. Гөлшат апа Язып барды. Мин аны күрдем үзем, свидетель дигәндәй. Беләсезме? Әйе. Беренче бүлеге менә әни үзе язган. Гөлшат апа белән. Без монда күбрәк фотографияларны тырыштык инде күрсәтергә бу өлештә. Икенче өлеше менә бөтенесе авторлар. Мин шуңа күрә әйтәм, автор идея мин. Әйе. Составитель мин. Җыйдым, тупладым. Менә шушы кешеләр кем язды? Менә карагыз, менә бу биттә Владимир Лапшин, ул звук оператор, режиссер. Менә ул җегет вот Васим Вахитов, Актаныш, Якташлар җәмгыяте җитәкчесе. Азат Киямович, Минтимер Шарипович, Зилес Анатольевна, монда бик күп шәхесләр, аларның сүзләре, шуңа күрә алар авторлар. Әлбәттә. Вот. Шуңа күрә әйтәсем килә, бөтен авторларга бик зур рәхмәт. Булмас иде мондай китап. Минемчә кызык булырга тиеш. Менә шушы китап, мәсәлән, алырга телиде кемдер шушы китапны каян ала? Беләсезме, дөресен әйткәндә, бу бит Аллага шөкер безгә, безнең хөкүмәтебез, Рөстәм Нургалиевич безгә иң башта булышты бик каты. Потому что нигә дисәң, бик авыр бу бит кыйбатлы эш. Әлбәттә. Бер нинди дә пенсия җитә торган түгел. Мин бит үзем пенсионер кеше инде. Шуңа күрә әйтәсем килә, рәхмәтемне белдерәсем килә Минтимер Шариповичка, Халиту, менә бөтенсе поддержка Министерства культуры, Конгресс татар, Дружба народов. Монда бөтен, ничек әйтим дә, хөкүмәтнең нинди отделениялары, мэрия шундый матур безгә булышты эшләргә презентация. Беләсезме, шундый матур узды дип, минемчә матур узды. Зилә апа Валеева шундый җылы матур сүзләр әйтте. Шушы презентациядә әнине искә алып, ул элек чакта кайчан ул булды министр. Шуларның барысында сөйләп бирде, шундый матур итеп. Актаныштан килделәр, замглава администрация тоже сөйләде. Шундый матур җылы сүзләр яңгырады. Шуңа күрә мин бөтен кешегә рәхмәт әйтәм. Китапны алыр өчен, беләсезме, минем шундый уем булды. И мин вәгъдә бирдем. Алла бирсә, шушы китап чыккач, библиотекаларга, районнарга, мәктәпләргә, татар мәктәпләренә мин анан таратырга тиеш. 1000 тираж ул күп түгел. 400 экземпляр уже китте. Теләгән кеше китапханага барып, Әлфия апай турында истәлекләрен укый алачак. Иншалла. Амин, шулай. Һәм менә минем хәзер тагын бер бар фикерем, шушы китапны Алла бирсә, фонд ниндидер безнең акча мәсьәләсе булса, тагын чыгарабыз. И кирәк, ничек әйтермен, кешеләр гади кешегә барып җитсен. Мин ышанам, бу кыйбатка төште инде китап. Ышанам, аның кәгазе дә, рәсемнәре бик матур булган. Монда бит әле беләсезме нәрсә? Монда бит нотный материал. Нотный текстовой. Әни җырлаган җырлардан 100 җыр нота белән, сүзләре белән шушы чыкты. Шуны эшләде безгә Институт культураның кафедрасы, сольное пение. Алар җыйдылар, эшкәрттеләр инде моны. Бу бик зур эш булды. Бу бик зур эш, нотага төшереп. Һәм әнинең MP3 дискысы, менә шушы MP3 диск 100 җыр. Картая мени дуслар йөрәк, картая.
Gelen bir de kortaymi Hamandan ürküte Kortayan ısı yürek Mangaylar sırlınsa da Üttü geçlik cümlerlik Cırlarda cırlansa da Kortayan ısı yürek Mangaylar sırlınsa da Üttü geçlik cümlerlik Cırlarda cırlansa da Yigasın bulay üzüm Kanatlı gaykısıdır Elle yaşlığım kişiler Eğlenip koydum iken Kortayan ısım yürek Mangaylar sırlınsa da Üttü yaşlık cümlerlik Cırlarda cırlansa da Kortayan ısım yürek Mangaylar sırlınsa da Üttü yaşlık cümlerlik Cırlarda cırlansa da Unluq zor xizmat. Zülfiye Hanım, biz sizge şın ko'ngildan rahmat aytamiz. Sizga rahmat. Bu iş davamlı bolsun Allah bersin. Amin. Festivali da yangadan ikincisi bolar degan umidda turamiz. Ümitde turabız. Barысы için de oңuшлар керек. Rahmat. Yerdem etüşler bolsun. Aralaşıp yaşayık. Eli biz Allah berse kelajakda tagın sizin bilen uchrashamiz. Amin. Bek zo'r rahmat sizga. Şın ko'ngildan rahmat o'zingizga. Bek zo'r rahmat. Bugun bizning Dünya studiyasida qonaqda legendar jashimiz. Xalqimizning suyukli jashisi Elfiya opaning qizi Zülfiye Avzalova Nig'matjanova bo'ldi. Amingulna Shayxi bugunga sizning bilan sog' bo'lasham.